Язмышқа үрілген ер. 12 ел элек Рима Мангильдина Кушнаренко районы Үрге Сәйит ауылында ойнат гармоныңда теген ерына Рияз Исхаков менен клип түшірі. Онда ауыл халқыла қатнаша көпләп, язманың Башқұртстан юлдаш телевидениянда күрәтелеуі Үрге Сәйит ауылы халқын қанатландырып ебәрә. 12 ел өткәс, клип геройлары яна осраша. Рима Мангильдина һәм клип авторлары менән осрашуды Үрге Сәйит авылы халкы 12 ел көтә. Клип төшерүдә катнашу урында яшәүчеләргә мәдәни һулыш бирә, матур эшләргә өндәй, хатта кешеләр дә кавыштыра. Шуңа күрә осрашу күңелле һөйләшүдәр йырмың менән үрелеп барды. Сараны оештыру клуб мөдире Резеда Сабитова иңенә төшә. Филармониягә барып сөйләштем, аның белән иркенләп сөйләшеп утырдык, аңлаштык. Шуннан соң Рима апаларга шылтыратам бит инде, телефон номерларын таптым. Кемнәрдер аркылы таптым инде. Шуннан менә ди операциягә керергә тора идем бит әле ди, больницага барасым, аякларым авырта ди. Ләкин ди шокырган җиргә мин бармый калганым юк диде. Менә отказ бирә мин инде диде, аның сүзе ул. Менә аның шушы гади генә әйткән сүзе бер әйтү белән, һәм бер гади авыл кешесенең бер әйтү белән сүзен тыңлаганы мине шаккатырды. Менә бу күренеш җыр тудырырлык, моң тудырырлык, ышансагыз әгәр. Был клипта төшкән балалар хәзер үсмер корына еткән. Рима Мангильдина янында бейеп йөргән 1 класс укучысы Илсур Сабитовка сарала катнашу киләсәккә максатын билдәләргә булышлык иткән. Әле ул Өфе егетләре ансамблендә сыгыш яһай. Марат Исхаковтың гармунда оста уйнавы авыл халкын дустар дигән төркемдә булдырырга дәртләндерә. Улар кунакларга моңлы бүләк әзерләгән. Осрашу кисәһе Рима Мангильдинаның башкаруындагы йыр менән тамамланды. Сарага килүче һәркем күңелен байытып рухи адык алып таралышты. Улар киләсәктә бындай осрашуларны ешрак үткәрергә һөйләште. Шуны әйтергә кирәк, достар, бик үзенчәлекле Сара. Минең карамакка һәм ошо Сараны оештыру инициаторы. Ул Резеда Сабитова исемле ханым безгә килеп һөйләште. Менә егетләр кызлар, ошоны күрәтәк, шәп була түгел монтып әйтте һәм без әлбәттә шәп бик күркәм Сара оештырган ниятләгән егет, безнең куәтләнек һәм күрәттек. 12 елдан һоң менә күрәгезме, егетләр, егет курына баткан шәп-шәп талантлар үзләрен күрделәр. Кем белә, бәлки тагыла үрнәк алып 15 елдан һуң да ошондай саралар үткәрү йолага әйләнеп китер әле. Хәзер ошо клипта яна бердә бергәләп калайык.